Хәерле сәгатьтә барлык телевизор караучыларны ямьле яз мизгеле белән тәбрикләп, чын күңелдән котлаулар программасын башлыйбыз. Исәнмесез, хөрмәтле редакция. Бүген сезгә зур дулкынлану белән хат юлларын юллыйбыз. Ерак араларны якынайтып, барыбыз да туып үскән йортыбызга җыелдык дип, башланып китә беренче тәбрикләү хатыбыз. Ямгә төреп табигатьне, җиргә бүген яз килгән. Синең туган көн бүген дип, бар табигать сөенгән. Туганыбыз, энекәшебез, абыебыз, тормыш иптәше, әти, карт әтәй, зур әтәй, абзатай диеп, зур хөрмәт белән эндәшкән кадерле кешебез, Фарахов Мәгъруф Мәгъфүрҗан улының бүген зур юбилее. Аңа 70 яшь. 1951 елның 4 апрелендә Мәгъфүрҗан абый белән Җәннәтелмәве апа гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә. Аның үскән балачак дәврләрендә үз авырлыклары була. Бик иртә кул арасына кереп, эшләп үсә ул. Мәктәп еллары үтеп киткәч, Стәрлетамак шәһәрендә һөнәр алырга укырга керә. Аны тамамлап, туган авылына кайта. Шофер булып эшкә урнаша. 1973 елны шушы ук авылда туып үскән, акыллы, сабыр җанлы Сәвия Миңлемөхәммәд кызы белән өйләнешеп, дөнья көтеп алып китәләр. Кызлары Эльвирага гомер бүләк итеп, үстереп, укытып, тормышка аяк бастыралар. Хәзер инде оныклары Миленаның белем алган уңышларына шатланып яшиләр. Кияүләре Руслан кода-кодагыйлары белән яхшы мөнәсәбәттә. Безнең туганыбыз үз һөнәренә тугры калып, гомер буе шофер булып эшли. Эш урынында ышанычка, хөрмәткә ия була ул. Мактау грамотасыннан башлап, 3нче дәрәҗә хезмәт доны орденына барып җитә. Аның уңышларында тормыш иптәше Сәвиянең зур өлеше бар. Ул абыебызны пөхтә итеп киендереп, тәмле ризыклар белән һәр чак тәрбияләп яши. Ихата тулы кош-корт, бакчалар гөрләп тора. Ишек алды гөлләр дөньясына күмелгән. Нигезебезне саклап, өйнең учагын сүндермәй, әткәй белән әнкәйнең якты хатирәләрен саклап, туганнарны җыеп, Коръән ашлары үткәрәләр. Без кайчан гына кайтсак та, якты йөз белән каршы алып, озатып калалар. Без гаиләдә 5 бала үстек. Барыбыз да хәзер пенсиядә. Шулай да аулайган көндә туып үскән йортта, йөгереп уйнап йөргән бакчаларда балачакка кайтып йөрүләре безнең өчен зур шатлык. Кадерле кешебез безнең. Сәламәтлек, җан тынычлыгы, кайгы-хәсрәт күрмәй, шатлыкта, байлыкта Сәвия киленебез белән тигез картаеп, бер-берегезгә кирәк, терәк булып яшәүегезне телибез. Кояшның җылысын, җилләрнең назлысын, төннәрнең айлысын, көннәрнең яктысын телибез сезгә. Гомерең синең озын булсын, имин булсын дөнья йортыгыз. Бер кайчан да сүрелмәсен иде учакларда янган утыгыз. Куанычлар гына алып килсен. 70 яшең олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыкның бәйләмен. Зур теләкләр белән Стәрлетамак шәһәреннән апаң Любәбә, Благовещенский районнан Гөлүсә сеңлең, Дүртөйле шәһәрендә яшәүче сеңлеләрең Зөлфирә, Әлфия. Тормыш иптәшең Сәвия, кызың Эльвира һәм барыбызның да гаиләләр. Хөрмәтле юбилярыбыз, туганнарыгыз тарафыннан сез бүген тик изге теләкләр, матур котлау сүзләре генә ишетәсез. Киләчәктә дә алар белән туганлык күперләре аша гына аралашып, бер-берегезгә ярдәмләшеп, бәхетле гомерләр кичергә насыйп булсын. Хат авторларының җыр күчтәнәше сезнең бәйрәм түренә юл ала.